Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моң сөюче тамашачыларыбыз. Зәңгәр экраннарда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Беренче җылы эчтәлекле котлау хатыбыз Базытамак якларына юл тота. Базытамак авылында туып үскән, хәзерге вакытта да туган авылында изгелекле гомер кичерүче, безнең кадерләрдән кадерле, газизләрдән газиз әнкәебез Фәнзилә Газиз кызы Мәхмүтьянованы олы юбилее 80 яше белән ихлас йөрәктән котлыйбыз. Безнең әнкәебез күпне күргән, күпне кичергән изге ана ул. 1939 елның 7 октябрь көнне Илеш районы Базытамак авылында Гыйльмикамал һәм Газиз Мифтаховлар гаиләсендә көтеп алган кыз бала булып дөньяга килә. Әнкәебезгә 2 яшь булганда әтиләре сугышка китеп һәлак була. Сугыш һәм аннан соңгы авыр елларда үтә әнкәебезнең бала чагы, үсмер еллары. Базытамак авылы мәктәбендә 7 класс белем алып, бик яшьли колхоз эшенә керешә, сыер сава. Яшьлегенең чәчкә аткан чагында туган авылның иң уңган, иң асыл ир-егетләрнең берсе Мәхмүтьянов Габбас Хаким улы белән 1961 елның 30 декабрь көнне чәчләрен чәчкә бәйләп үзаллы тормыш башлыйлар һәм 56 ел тату тигез гомер кичереп, безгә 4 балаларына гомер биреп, һәр барчабызны яхшы итеп тәрбияләп үстереп, үз аллы тормыш юлына чыгардылар. Кызганычка каршы, бүген әнкәебезнең олы юбилеенда әткәебез генә арабызда юк. 2017 елда әткәебез безне мәңгелеккә ташлап китте. Авыр туфрагы җиңел булсын. Бүгенге көндә без балалары, үзебез гаиләләр корып, үзебез балалар үстерәбез. 2 кызы гаиләләребез белән туган авылыбызда төпләндек. Бер кызы гаиләсе белән ерак Сургут шәһәрендә гомер кичерә. Бердән-бер улы гаиләсе белән Нижневартовск шәһәрендә яши. Әнкәебез безнең бүген карт әни инде. 9 оныгы бар, 2 оныкачы үсеп килә. Бит балаңның баласын, баласының баласын күрү нинди зур шатлык бит ул бу якты дөньяда. Әнкәебез үз гомерендә күп төрле эшләр башкарып, хаклы ялга чыкты. Кышын мәктәптә, җәен колхозда ашнакчы булып эшләде. Әнкәебез олы яшьтә булуына карамастан, бакчасында молдан җиләк-җимешләрен, яшелчәләрен үстереп, безне якты йөзе, тәмле ашлары белән туган йортыбызда көтеп ала. Без 4 баласы, 9 оныгы, 2 оныкачы аны чын күңелдән зур юбилее 80 яше белән котлыйбыз. Әнкәебезнең нурлы йортына кайтыр юлларыбыз бер качанда üzülмәсен иде. Сабыр, кешелекле, бала җанлы әнкәебезгә ныклы тазалык, озын гомер бирсен иде Ходай дип без балалары һәр вакыт теләп торабыз. Изге теләк назлы сүздән башка табып булмый затлы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Кадерле без озак яшә, якты нурлар сибеп дөньяга. Без бәхетле яныбызда һәр чак син исән-сау булганда гына. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Иң якты теләкләр белән балаларың, оныкларың, оныкачларың. Хөрмәтле Фәнзилә Газиз кызы Мәхмүтьянова, 80 яшьлек күркәм юбилеегыз котлы булсын. Бары юлларыгыз әле озын булсын, бәхетле булсын. Шул юллардан сезгә тик ныклы сәламәтлек белән, балаларыгызның шатлыгына куанып, оныкачларыгызның уңышларына сөйнеп, кадер-хөрмәтенә төрнеп кенә, күңел күтәренкелек белән генә гомер итәргә сын. Җыр бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Yüreğin bezini yaşarga, turmuş kaderini bilip,
Keygen ağırlıklardı da Üngere bildin gülüm Şeştenigin nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Herkeysin anın rahmet Şeştenigin nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Herkeysin anın rahmet Yaşadın gel bezinin işin Uylarını da gel bağla Senin kebek merhametli Olsa iyiydi her ana Şeştenige nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Herkeysin anın rahmet Enkeler kızlı İskender'e otururuz. Belki koçkaş kaldıratırsınız. Üç tirajı verseniz de artık olmaz. Her vakitte yeneşede Yaşasen idi şulay Uzun ömür bir idi Gülgesin Xuday Şeştenigi nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Herkeysin anın rahmet Şeştenigi nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Herkeysin anın rahmet Barısı işin Herkeysin anın rahmet